Хәерле иртә, туры эфирда Татарстан яңалыклары студиядә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Казан вертолет заводында яңа җыю цехы һәм һөнәри белем бирү үзәге төзелә. Бөек композитор истәлегенә Казанда Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышланган искә алу кичәсе узды. Каты авыру Юлия Арташина безнең ярдәмгә мохтаҗ. Дәваларга акча кирәк. Казан вертолет заводында яңа җыю цехы һәм һөнәри белем бирү үзәге төзелә. Әлеге объектлар төзелешенә старт бирелде. Тантанада Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Яңа производствода заманча җиһазларда машиналарны өзлексез җыю бурычы куела. Хезмәт җитештерүчәнлеге югары булыр дип көтелә, ә 650 укучыга исәпләнгән һөнәри белем бирү үзәге авиатөзелеш тармагына пилотлар һәм Белгечләр әзерләргә тиеш. Соңгылары вакытның күп өлешен заманча станоклар янында үткәрәчәк. Ике корпусны да 2024 елның язына тапшырырга планлаштыралар. На наших глазах проходит глубокая модернизация предприятия. Это совершенно новый завод. Мехобработка, агрегатное производство, малярка. И вот цех окончательной сборки, наверное, он был уже построен в 1953 году. Он не отвечал тем э, задачам, которые необходимы для современного э, вертолетостроения. Вот мы получаем, во-первых, цех окончательной сборки, но самое главное, здесь э, будет создан центр профессиональной подготовки. Гражданнарның аерым категорияләре өчен коронавирустан мәҗбүри вакцинация турындагы карарны үтәүнең срогы якынлашты. Вакцинация узарга тиешле хезмәткәрләр 9 ноябрьгә кадәр беренче прививканы ясатырга тиеш иде. Прививка ясатмаучылар эштән читләштерелә яки дистанцион форматта эшли. 7 декабрьдән яңа коронавирустан вакцинаның икенче компонентын алмаучылар эштән читләштерелә. Республика районнарында бу процессның ничек баруын тикшерү дәвам итә. Роспотребнадзор белгечләре эчке мәгълүмати системалар аша кайсы тармакларда вакцинациянең сүлпән баруын ачыклап, беренче чиратта шуларга тикшерү белән килә. Россия Президенты Владимир Путин берничә тапкыр Россия халкын ковидтан прививка ясатырга чакырды. Ул массакүләм вакцинациядән башка коронавирус пандемиясен җиңеп булмаячагына игътибарын юнәлтте. Юлия Арташинага ашыгыч ярдәм кирәк. Ун айлык сабыйның әнисендә дүртенче стадиядәге ашказанының яман шеше. Хәзер ул Германиядә. Юлиянең гомерен коткарып калу өчен махсус препаратлар белән дәвалыйлар. Ә аларны сатып алуга акча кирәк. Нәни Богдан әнисен бик сагына. Малай әнисенең фотосурәтләренә озак карап тора. Сабыйның әнисен бер айдан артык күргәне юк инде. Юлия Арташина Германиядә дәвалана, аның өчен бу соңгы өмет. Диагноз, дүртенче дәрәҗәдәге ашказаны яман шеше. Хәле көннән-көн авырая бара. Дәвалануга кирәкле 20 миллион сум акча әле җыелып бетмәгән. Югра хәйрия фонды ярдәме белән Германия клиникасы Юлияне дәваларга алынды. Дәвалауга җиде миллион ярым сум җыелды. Социаль челтәрләрдәге марафоннар, шулай ук сезнең ярдәм белән шулкадәр акча тупланган. Мне очень хочется жить, жить и проводить каждую секунду своего времени с моим сыном. Для меня сейчас каждая секунда, она очень ценная. Юлия өч курс химиотерапия курсын ала. Препаратлар махсус лаборатория шартларында әзерләнә. Дарулар өчен якын арада түләргә кирәк. Югыйсә, фармакология компаниясе аларны клиникага бирүдән туктата. Яшь хатынның гомерен саклап калырга кирәк. Дәвалануны өзәргә ярамый, өстәмә тикшерүләр үткәрү өчен тагын 20 мең евро акча кирәк була. Кирәкле сумманың бер өлеше җыелган инде, тагын бер миллион 300 мең сум кирәк. Бүген акча җыюның соңгы көне. Юлия кирәкле сумманы җыеп бетеп, тиешле дәвалау курсын алуына өметләнә. Дәвалау курсын узып, яраткан улы Богданны кочагына алып сөю теләге бик көчле аның. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Көньяк тауларыннан алып төньяк диңгезләргә кадәр буыннан-буынга күчкән рецепт буенча әзерләнгән натураль продуктлар, нәзакәтле сыйлар Казанның үзәк универсаль кибетендәге ярминкәдә чын тәм-том. Муллык, тәмле ашамлыклар бәйрәме. Кубань, Адыгейдан нәзакәтле ит ризыклары, уннарча төр сыр, кызыл уылдык, чавыча, ак балык, алар гына да түгел. Ярминкә бөтен Россиядән Экологик чиста фермер ашамлыклары белән тулы. Чавычу беру, да, и брюшки вот беру. Они очень вкусные, очень вкусные. Всегда берем сыр, вообще икра рыба вообще изумительная, белорыбица. Киштәләрдә барысы да бар. Пәхләвә, киптерелгән җимешләр, кайнатма, бал сайлау мөмкинлеге зур. Үләннәр кушылган Краснодар чәе, аш тәмләткечләр, аджика теләсә нинди ризыкны телеңне йотарлык итә. Как это ни странно, я выбираю сладости, халву с удовольствием купила. Очень богатый выбор. Еще есть там вот изделия мясные, армянские, мне очень нравятся тоже. Абхазиядән Камчаткага кадәр ярминкәсе ундүртенче ноябрьгә кадәр Үзәк универсаль кибет сәүдә үзәгендә дәвам итә. Ә хәзер мәдәният турында. Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Казан дәүләт консерваториясе Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышланган Ышанам дип аталган концерт уздырды. Тулырак Фәннүр Хәсәнов язмасында. Танылган композитор, республика гимны авторы Рөстәм Яхинның тууына 100 ел. Шул уңайдан республикабызда бик күп чаралар үткәрелә. Композитор, пианист, педагог, РСФСРның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, СССРның халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Казан дәүләт консерваториясенең почетлы профессоры Рөстәм Яхин истәлегенә багышланган чираттагы иҗат кичәсе аның мирасын саклап килгән Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе тарафыннан оештырылды һәм ул концерт программасы Ышанам дип аталды. Рөстәм Яхинның әсәрләре Безнең уку, уку программаларында төп урын алып тора, зур урын алып тора. Татар композиторларыннан без яшерен батырып түгел, ул иң күп башкарылучы композитор хәзерге заманда. Ул бит күпкырлы шәхес, талантка ия шәхес. Ул фортепиано өчен дә язган, җырчылар өчен дә язган һәм инструменталистлар өчен дә язган. Менә бүгенге концертта без нинди генә уен коралларында Яхинның әсәрләрен ишетмәбез. Анда трубада да бар, думбрада да бар, скрипкада да уйныйбыз, фортепианода уйныйбыз, җырчылар да уйныйлар, оркестрда уйныйлар. Менә ул безнең теге татар э, композиторларының әсәрләрен, иҗадын өйрәнгән чакта без укучыларга инде менә ул безнең теге калып кебек, менә менә шушы үрнәк, менә шушылай булырга тиеш. Ул безнең э, музыка менә кечкенә балалар мәктәпләрдә укыганда да аның әсәрләрен өйрәнәләр. Урта белем алган музыка көллиятләрендә, консерваториядә, аспирантурада һәм төрле менә халыкара конкурсларда да аның әсәрләрен башкаралар. Аны Время доказало, что он э, еще долго-долго, а может быть и всегда э, будет жив в нашей памяти. Вакыт раслаганча, Рөстәм Яхин музыкасы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Аның әсәрләре шуның кадәр матур, күңел түренә кереп урнаша да, шунда кала торганнар. Гаҗәеп талантлы шәхес, бик тирән мәгънәле әсәрләр иҗат итте. Аның әсәрләрен беркемнеке белән дә бутап булмый. Мин шуның кадәр бәхетле саныйм үземне, чөнки аның белән бергә эшләдек, 12 яшемдә танышкан идек, гомернең соңгы көненә кадәр аралашып яшәдек. Чыннан да инде, Рөстәм Яхинның музыкасы Татарстанда гына түгел, бөтен Рәсәй һәм бөтен дөнья күләмендә гел яңгырап тора. Бүген без программабызда Рөстәм Яхинга багышланган концертта инде төрле-төрле әсәрләр тыңлаячакбыз. Алар арасында фортепиано өчен әсәрләр мин уйнаячакмын. Музыкаль момент һәм вальс экспромт. Бөтен әсәрләр дә үзенчә авыр, чөнки композитор инде ул музыка эченә үзенең, ничек әйтергә, күңелен сала. Сала, әйе. Һәм безнең максат инде бу композиторның күңелен ничектер ачырга һәм эчтәлеген тыңлаучыларга кадәр җиткерергә. Кичә дәвамында талантлы артистлар башкаруында Рөстәм Яхинның бик күп әсәрләре яңгырады. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнап шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр оештырыла. Алар татар әдәбиятын барлау һәм халыкка таныту максаты белән үткәрелә. 19 декабрьгә билгеләнгән кичә шагыйрь, Тукай бүләге лауреаты Илдар Юзеев иҗатына багышлана. Ә хәзер тапшыруыбызны Китап сәхифәсе белән журналист Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Илебездә мөһим вакыйга, халык санын алу бара. Татарстан Фәннәр академиясенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты Уфа өязе татарлары һәм Татарлар җанисәпләрдә китапларын нәшер итте. Халык санын алу чорында әлеге басмалар аеруча актуаль. Китапларның электрон варианты да бар. Татарлар җанисәптә уналтынчы гасырдан бирле теркәлә. Ул вакытта халык санын исәпкә алу, нигездә, салым җыю өчен башкарыла. Китапта соңгы өч гасыр дәвамында Россиядә узган җанисәп, татарның көнкүреше тасвирлана. Фәнни-популяр хезмәтебез ул турыдан-туры менә хәзер бара торган безнең җан исәпкә багышланган. Һәм менә бу китапчыкта без популяр формада Россия дәүләтендә җан исәпләр кайчан барлыкка килгән, алар нинди формада булган, анда нинди материал тупланган, аның әһәмияте нидә, менә шул турында без бу китап, китапта популяр формада киң җәмәгатьчелек өчен аңлаешлы формада сөйлибез. Шулай ук аерым бүлектә без монда карыйбыз туган тел мәсьәләсен, ул ничек чагыла переписьларда, җанисәп алуларда, төрле елларда, кайчан барлыкка килә, кайчан беренче тапкыр искә алына һәм гомумән татарлар үз туган телен беләләрме, менә бу мәгълүмат та монда күрсәтелгән. Һәм инде тагын бер момент, ул урбанизация, ягъни авылдан шәһәргә күчү. Кайсы чордан татарлар авыл халкыннан, күпчелек авыл халкыннан шәһәр халкына әйләнәләр. Менә бу да бик кызыклы мәгълүмат, аны монда бу китапта тагын була. Уфа өязе татарлары китабында Башкортстанның төньяк-көнбатышында урнашкан хәзерге авылларда унсигезенче гасыр башыннан бирле татарлар яшәве турында мәгълүмат бирелә. Әлеге басмада объектив картина күрсәтелә. 1722, 1783 еллардагы беренче дүрт дәүләт ревизиясе документлары тарихи яктан ышанычлы санала, ди Тарих институтының директор урынбасары Марат Гыйбатдинов. Менә Татарстанның көнчыгыш төбәкләрендә һәм Уфа өязендә, ул инде хәзерге Башкортстанның төбәкләре, районнары, анда яшәгән татарлар ничек барлыкка килгән, кайчан күчеп килгәннәр алар анда, һәм алар чыннан да татарлармы, яисә алар башкортлармы? Ә менә бу беренче, өченче ниләр, җанисәпләрдә анда күренеп тора, ул вакытта алар әле ясаклы, йомышлы татарлар дип, я типтәрләр дип саналганнар. Димәк, менә бу башкирцы сословиесенә күчү, ул шактый соңгы чорның күренеше. Ә инде асылда, әлбәттә инде, ул төбәкләрдә яши торган татарлар, алар татар милләте вәкилләре булган һәм татарларга хас булган йомышлы татарлар, ясаклы татарлар, я типтәрләр сословиесенә кергәннәр. Менә бу китапта оригиналь документларга нигезләнеп, без бик күп татар авылларының борынгы тарихын раслый алабыз һәм инде хәтта әгәр дә менә шул төбәктә яши торган я шул төбәктән чыккан татар милләттәшләребез, алар үз гаиләсе тарихын өйрәнергә телиләр икән, алар шулай да, шулай ук менә үз үзенең борынгы бабаларының исемнәрен таба алалар. Китап галимнәр өчен генә түгел, татар халкы тарихы белән кызыксынучы һәвәскәр тарихчыларга, нәсел шәҗәрәсен төзү белән шөгыльләнүчеләргә дә зур ярдәмлек. Җанисәп уңаеннан Тарих институты Татарлар төрлелектә бердәмлек дип исемләнгән анимацион фильм да эшләгән. Ун минутлык видеода татар тарихы, милләтнең үзенчәлеге чагыла, дөньяның төрле почмакларына сибелгән милләттәшләребез турында мәгълүмат китерелә. Кайларда гына яшәсәк тә, безне уртак тарихыбыз, уртак мирасыбыз берләштерә. Безнең көчебез, бердәмлектә. Бердәм булыйк! Олы буын галимнәргә, әдәбиятчыларга сокланып дуеп булмый. Өлкән яшьтә дә алар гел өйрәнүдә, халык арасында, һаман да иҗат итүдә. Гомерен татар халкына, татар фәненә багышлаган фидакарь затларның берсе, Тәлгать Галиуллин. Фәннәр докторы, профессор, әдәбият галиме, язучы, меңләгән студентларның укытучысы һәм остазы ул. Филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында Тәлгать Галиуллинның Татар әреме китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Һәрбер күңелгә җилләр, сулар тавышы күк үзләренең асыл телендә. Ни өчен мин бу китапны Татар әреме дип атадым? Чөнки менә элек-электән инде татар әреме ул үзе бер яктан ачы, икенче яктан әйтәләр инде кешене сәламәтләндерүгә шактый өлеш кертә дип. Мин аны бик уйлаган юк иде, ышанам, ышанмыйм, аны өздереп әйтә дә алмыйм инде хәтта. Татар әреме китабының беренче өлешендә әдипнең соңгы елларда иҗат иткән әсәрләре, повестьлары урын алган. Икенче өлешендә олы шәхесләр, Сибгат Хәким, Гамил Абзал, Мөхәммәт Мәһдиев, Аяз Гыйләҗев һәм Тәлгать Галиуллинның чордашлары, дуслары, остазлары хакында истәлек бәяннары тупланган. Мөхәммәт Мәһдиев йолдызлыгы дигән әсәрен мин бик яратып укыдым, чөнки Мөхәммәт абый минем остазым, укытучым иде. Алар, алар, алар Тәлгать абый белән бик якын дуслар булдылар. Менә ул безгә студент вакытта лекция эшләгәндә Тәлгать абый турында мәзәк анда аны мактап берәр берничә сүзме әйтмичә калмый иде. Бик якын дуслар булдылар һәм ул дуслыкны шушы татар әдәбият тарихында гәүдәләндереп калдырган өчен Тәлгать абый сиңа тагын бер тапкыр рәхмәт. Тәлгать Галиуллин язудан әле дә туктамый, әдәбияткә хезмәт итә. Татар әреме дип бик шундый символик та, бик мәгънәле дә исем белән аталган китап. Галимнең һәр эшчәнлегенең һәр юлы да чагылыш тапкан. Монда аерым бер бүлек әдәби әсәрләргә, бәян, хикәя, повестьларга. Тәкъдим итү кичәсендә КФУның Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты галимнәре, Бәйрәм фольклор ансамбле, Илфак Хафизов җитәкчелегендәге Мизгел яшьләр театры, Яшьлек бию ансамбле чыгыш ясады. Халкыбызның мәдәни мирасы гаҗәеп бай. Аны әле тагын да өйрәнәсе, туплыйсы бар. Халык саны буенча Россиядә икенче урында торган милләтнең Моңа мөмкинлекләре дә, хокукы да бар. Милләтебезнең күңел киштәләре елдан-ел байый барсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Актуаль әңгәмә сәхифәсе. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар! Татар телен саклауга юнәлдерелгән Татмедиа Junior проектларына бер ел булды. Шушы вакыт аралыгында ярты меңгә якын кызыклы эчтәлектәге татар телле видеофонд барлыкка килде. Балаларга хәреф тануда ярдәмче Күңелле әлифба проекты иң уңышлыларның берсе. YouTube каналда 39 тапшырудан торган проект аерым китап итеп басылып чыкты. Алдагы минутларда шул китапның үзенчәлекләре турында Салават күпере һәм Сабантуй журналлары баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина белән сөйләшербез. Исәнмесез, Зилә! Исәнмесез, хәерле көн! Китап кибетләренә керсәң, әлифбаның нинди генә төре юк. Ә менә күңелле әлифба, ул нинди әлифба? Дөрестән дә, бүгенге көндә китаплар татар телендә бик күп чыгарыла. Алар берсеннән-берсе матур, ләкин менә мондыен, менә мондый күңелле әлифбаны сез беркая да күрә алмаячаксыз, чөнки бу уникаль, әле татар тарихында булмаган беренче китап. Һәм моның ярдәмендә без балаларга әлифбаны, гомумән, хәрефләр дөньясына, уку, белем дөньясына кызыклы, шаян формада кереп китергә тәкъдим итәбез. Менә мин инде күрәм, әлифбаның тышлыгында безгә инде бик якын, бик таныш булган Зөбәйдә һәм аның әтисе Камал театры артисты Алмаз Гәрәев. Нәкъ шулай, дөрестән дә, Зөбәйдәне бүген бу Кечкенә генә биш яшьлек кызны белмәгән кеше юктыр, чөнки ул ел дәверендә безнең Татмедиа Junior проектларында катнашып, Күңелле әлифба проектының, YouTube проектының төп герое. Һәм аның белән ел дәверендә без 39 хәрефкә, татар әлифбасының һәрбер хәрефенә аерым тапшыру төшердек һәм алар балалар арасында шундый әйбәт итеп кабул ителде, балалар кат-кат Сорыйлар, малайлар, кечкенә малайлар гашыйк булалар Зөбәйдәгә. Һәм без төгәл беләбез, әлеге проектны караганнан соң, алар татар әлифбасын беркайчан да онытмаячаклар. Китапның эчендә карыйсы килә. Әлбәттә, аның иң тәмлесе, иң кызыгы эчендә һәм без, һәм инде хәтта кечкенә генә кулланма да э, сөйләп китәм. Менә шундый ул китап, китап кына да түгел, күрәсезме, кулланма. Баланың беренче китабы. Әгәр дә беренче битендә ул инде үзенең менә матур итеп фотосын ябыштырып куя ала. Бу Азаматның беренче китабы дип язып та куя ала. Ә менә монда матур белем дөньясы ачылып китә, әлбәттә, А хәрефеннән. Һәм күрәсез, монда безнең рәссамыбыз Әлфия Юсупова нинди матур рәсем ясалган, алар бит саен. Һәм менә монда бирелгән сүзләрне без әлеге рәсемнән табарга тәкъдим итәбез балаларга. Шулай ук үзләре дә яза алалар. Әйе, беренче хәрефләребез, алар зур бит инде. Кул әкренләп-әкренләп ияләнергә тиеш язуга, шуңа күрә беренче хәрефләр дә зур, матур булсын. Аннан соң бергәләп кызыклы уен уйнарга тәкъдим итәбез. Шуннан соң инде мин тәкъдим итәм балага бишле, тырышып язганы өчен бишле куярга. Менә шундый наклейкалар, шулай ук комплектта һәм менә монда матур урынга наклейканы ябыштырып та куеп була. Ә иң кызыгы, иң тәмлесе ахырда. Менә бу QR-код та яшерелгән. Әйе, безнең бит хәзер QR-кодлы замана. Шулай. Менә бу хәрефне э, язганнан соң, укыганнан соң инде бергәләп Алмаз белән Зөбәйдәнең э, монда күңелле э, хәлләрен карап була һәм бергәләп менә шундый хәрефләрне коткарып, төрле очраклардан алар белән тагын да якынрак танышырга мөмкинлек бар. Яшь үзенчәлекләренә дә игътибар итик, ничә яшьтәге балалар өчен әлеге Күңелле әлифба? Без мәктәпкә әзерләнү өчен тәкъдим итәбез әлеге китапны. Инде без бүгенге көндә беләбез, балалар инде күп, күплектә укырга, хәрефләр генә түгел, укыга, яза белер, белеп керәләр мәктәпкә. Һәм шуңа күрә 5, 4-5 яшь, яшьтә без тәкъдим итәбез китапны. Ул аның белән рәхәтләнеп шөгыльләнәчәк һәм инде мәктәпкә мөмкин кадәр әзер булып керәчәк. Хәтта беренче класска керүчеләр дә өчен дә бу менә дигән бүләк булачак. Шуңа күрә рәхим итегез. Һәм әйтеп үтергә кирәк, менә мондый проектлар балалар өчен бик кирәкле һәм һәрвакыт актуаль булачак проектлар нәкъ менә Марат Готов улы Ахметов ярдәмендә бүгенге көндә тормышка ашыла. Әле мин ышанам, хәрефләрне Зөбәйдә инде өйрәнеп бетте. Бөтен безнең укучыларыбыз, караучыларыбыз белән хәзер инде без әкренләп Зөбәйдә белән укырга да өйрәнәчәкбез. Шул хәрефләрне матур итеп иҗекләргә, сүзләргә, җөмләләргә төзиячәкбез. Ягъни инде бу Татмедиа Junior проектының яңа максатлары дип әйтергә кирәк, әйе, без икенче сезонга әзерләнәбез, Алла бирса. Һәм Салаватиклар да, сез белгәнегезчә, дәвамлы була. Аларны белмичә мөмкин түгел. Әйе, Салаватиклар да, башка проектларыбыз да дәвамлы булачак. Шуңа күрә үзебез дә бик көтеп торабыз. Инде тамашачыларыбыз, укучыларыбыз да шалтыраталар, сорыйлар, дәвамы кирәк, кайчан була дип. Мин ышанам, Татмедиа Junior һәрвакыт балаларыбыз белән бергә балаларыбыз белән бергә булыр, бергәләп үсербез дип ышанам. Аңлашылды. Безнең әти-әниләребезгә дә бер киңәш булсын иде, менә бу күңелле әлифбаны кайдан сатып алырга була, кайдан кулланырга була аның белән? Ә бөтен җирдән дип әйтсәм, нәкъ дөресе булыр, әйме? Иң төгәл мәгълүмат, әлбәттә, Инстаграмда, безнең Салават күпере Сабантуй һәм Салават күпере китап дигән аккаунтларга сез язып, төгәл адресларны белә аласыз, хөрмәтле әти-әниләр, әби-бабайлар. Татмедиа басмалары сатылган гомумән һәрбер киоскта алар бар, Татмедиа шоп та бар. Һәм безнең бик зур яңалыгыбыз һәм шатлыгыбыз бар. Бүгенге менә көн вәзгыятендә чикләр күп, шуңа күрә интернеттан заказ бирү мөмкинлеге дә бар. Шулай итеп, бөтен маркетплейсларда бу китап һәрбер гаиләгә кирәк. Һәрбер баласы булган гаиләгә мин үзем киңәш бирәм, өлгерегез, алып калырга өлгерегез диеп әйтеп торам. Бик зур рәхмәт, Зилә. Үзегезгә рәхмәт. Ә без дәвам итәбез, сүзне кабаттан Идел Кыямовка тапшырам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар, халык санын алу тәмамланырга 4 көн калды. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.